Илшат, привет, Гүлназ, нишләп аякларыгызны В хәрефе итеп куясыз? Ничек икән ул? Мин гел менә шулай аякларны җәеп басырга яратам. Ни өчен? Чөнки мин, беләсезме, теге җирдә ныклап басып торасым килә. Мин һәрвакытны телеэкраннарда сюжетлар төшергәндә дә менә булай басып тормыйм, солдат кебек. Ничек миңа уңайлы, менә шулай миңа уңайлы икән, мин шулай торып басам. Шуңа күрә гафу итегез, В-мы, П-мы, Р-мы миңа уңайлы. Аскарова, астагы сызык лайв. Китегез инде аларны чыгыштырып була димени. Галимҗанов тыйнак, чепчи татар малае, гади авылча, тавышы моңлы, Аймеддинов татарча сөйләшә дә белми, тавышы юк. Сакал үстереп, прическа ясап, халык мәхәббәтен ялмакчы була, алай гына булмый шул ул. Нәрсә дип әйтим инде, дуслар? Беренчедән, безне Рамил Галимҗанов белән берничек тә чыгыштырып булмый шуннан да, чөнки һәрберебездә үз аудиториясе, үз стиль. Рамил Галимҗанов ул чыннан да бик моңлы, тавышлы егет. Ләкин минем иҗатым, минем җырларым татар эстрадасында артык түгел дип үмитләнәм. Татарча сөйләшә дә белми дигәннән, бу сер булмаса, мин чыннан да балачактан татарча бөтенләй сөйләшмәдем, чөнки рус мәктәбендә укый идем, бөтен дусларым рус. Ләкин Казанда консерваториягә кергәч, туган телемне үзлегеннән укып бетердем. Шуңа күрә җәмәгать, йомшаграк булыгыз, кешелекле булыгыз һәм бәхетле булыгыз. Ләйсән Динар, нифига себе ул ябыккан, или бу төрле хатыннармы дигән. Әле мин түгәрәкләндем хәзер, 7 килограммга түгәрәкләндем. Потому что нык ябык тоже матур түгел, чтобы маймылт итеп торсын өчен. Алекс Филипп. Певичка дигән. Певичка. Нәрсә әйтергә инде? Певичка инде нишләргә? Аш пешерүче дә түгел. Биюче дә түгел. Җырлыйбыз инде певичка. Итак, Муса 32-87. Бердән-бер артист гел озын күлмәк киеп җырлый торган. Менә ул тәрбия. Афәрин. Муса, җаным, рәхмәт. Бу күлмәкләрне синең генә өчен кия алам инде мин. Рәхмәт. Роберт Бит Микс инглишә язылган. Диана, күкрәгең үзеңнекеме? Дуслар, мин, конечно, акчасын эшлим, но пока күкрәк ясатырга ярты миллион акчам юк әле. Шуңа күрә эшләсәм ясармын әле бер 30 яшьләрдә. Пока үземнеке рәхмәт инде сиңа әтәй дигән сүз бар минем. Менә әтәйгә рәхмәт, әнәйгә рәхмәт. Менә нинди булып чыктым, шундый булып чыктым. Менә шулай.